Исәнмесез эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. Шолуда авыручылар саны 2 тапкырга арткан. Шифаханәләрдә өстәмә кабинетлар ача башладылар. Шолуда уникаль операция уздырдылар. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе хирурглары Россиядә беренчеләрдән булып кеше организмындагы иң ире кан тамырын алмаштырдылар. Татарстанда соңгы тәүлектә COVID-19 коронавирус инфекциясы юктыруның 848 яңа очрагы ачыкланган. Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгының матбугат хезмәтеннән хәбәр итүләренчә, 3 кеше чирне читтә юктырып кайткан, калганнары башка авырулар белән аралашу нәтиҗәсендә электергән. Шолуда узган тәүлектә коронавирусның тагын 99 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 2 февральгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 50490 очрагы билгеле. Аларның 39465 терелгән, 117се узган тәүлектә. Шолуда авыручылар саны 2 тапкырга арткан. Бу хакта җирле Роспотребнадзор хезмәте хәбәр итә. Шифаханәләрдә температура белән килүче барлык пациентларны кабул итү өчен өстәмә кабинетлар ача башладылар. Медикларга йөкләнеш нык артты. Бу өлкәннәр, шулай ук балалар шифаханәләренә дә кагыла. Алдагы атналар белән чагыштырганда 3нче балалар шифаханәсендә килүче кечкенә пациентлар саны 65%-ка арткан. 9 яшьлек Илья да авыручылар исемлегендә. Шулай ук малайның гаиләсендә дә барысы да авырый. Алиса Верьянова сүзләренчә, мәктәпкә дә авыручылар бик күп килә. Сейчас я уже узнаю, да, действительно много детей болеют, в том числе преподаватели. У нас и лаборант в школе заболела, и учителя. Вот, поэтому у меня есть дочь, она не болела, но мы тоже решили оставить ее дома, и был такой карантин. Барлык пациентларда бер үк билгеләре: тамак авырту, температура, ютәл. Я учусь в 4 классе, у нас там примерно четверть человек уже заболела. Я тоже. У меня еще средний сын тоже поболел, но буквально тоже 2 дня поболел он. Вот, не ходил тоже в школу. У него быстро прошло, вот у дочки чуть подольше. Нигездә кечкенә пациентларга ОРВИ диагнозы куялар. К нашей поликлинике прикреплены дети более 20 тысяч. Из них, получается, у нас от ковид заболевания зафиксированы менее 2%. Самому маленькому ребенку 33 дня. Йогышлы авырулар хастаханәсен кабул итү бүлегенә мөрәҗәгать итүчеләр саны да күп. Пациентларның 90%-ында кискен респиратор авыру билгеләре күзәтелә. Необходимо отметить, что мы считаем, что это связано, безусловно, с приходом омикрона на нашу территорию. Грипп киресенчә чигенә ди табиблар. 2 атна элек ул 10-12 кешедә ачыкланган. Сезон дәвамында пациентларның бары тик 5% гына бер үк вакытта грипп һәм ковид белән авырган, әмма авыруны җиңел формада уздырганнар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнуддинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шолуда уникаль операция уздырдылар. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе хирурглары Россиядә беренчеләрдән булып кеше организмындагы иң ире кан тамырын алмаштырдылар. Пациентның йөрәктән аяк-кул артерияләренә кадәр булган барлык мөһим тармаклары саклап калынды. Бу пациентның авыру тарихы 2 ел элек үк башлана. Ул вакытта республиканың Ютазы районында яшәүче ир-ат ашыгыч рәвештә вертолетта ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенә узатыла. Пациентта тармаклану, аневризм һәм аорта өзелү ачыклана. Операция была выполнена естественно, с охлаждением пациента, потому что потребовалось некоторое время прекратить кровоснабжение в организме для того, чтобы практически все крупные ветви, кровоснабжающие голову и головной мозг, переключить. Но напомню, что такие жизнеугрожающие состояния, как расслоение либо разрыв аорты, без оперативного лечения приводит практически к 100% смерти пациентов. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе табиблары Россиядә беренче тапкыр аортаны тулысынча алмаштыра алдылар. Протез кулларына, баш миен һәм бөерләрне кан белән тәэмин итүне саклап калу өчен бөкләнгән итеп куела. После того, как мы его установили, мы выполняем установку специальных стенграфтов, которые восстанавливают проходимость. И вот здесь вот в чем была особенность, то что нам пришлось восстанавливать не только проходимость самой аорты, вот этого протеза, но еще и вот этой самой мембранки, которая здесь возникла. И, соответственно, это сделать крайне сложно.
Операцияның барлык этапларында ират операция өстәлендә 22 сәгать яткан пациент берничә көннән соң чыгарыла. Хәзер ул үзен яхшы хис итә һәм терелеп килә. Алда аны тернәкләнү курсы көтә. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Күп балалы әти кеше үз гаиләсеннән хокукларын Конституция судында яклый. Закон буенча 10 бала тәрбияләүче гаиләгә беренчеләрдән булып фатир бирергә тиеш. Тик бер балалары үлү сәбәпле аларны исемлектән чыгарганнар. Янәсе торак алу шартларына туры килмиләр. Теманы хәбәрчебез Лилия Хәбибҗанова дәвам итә. Орловлар гаиләсе торак алу өчен чиратка 9 ел элек баса. Ул вакытта аларның балалары 7 генә була. Екатерина Орлова әйтүенчә, республикада күп балалы гаиләләр шактый. Чират әкрен бара. 2018 елга балалары инде 10 була. Закон буенча 10 бала тәрбияләүче гаиләләргә чиратны көтмичә фатир бирелергә тиеш. Аларга 2019 елны көтәргә кушалар. Тик бәхетсезлек килеп чыга, гаиләдә иң кечкенә сабыйлары үлә. И получилось, что в следующем году нам тоже сказали, ну вот раз уж у вас сейчас 10 детей нету, значит опять ждите. Сабыйларын югалткан гаилә көчле стресс кичерә. Шул ук вакытта көтелгән торак белән бәйле бар хыяллар да җимерелә. Күп балалы ата үз хокуклары өчен көрәшергә карар итә. 2020 ел азагында ул Конституция судына дәгъва бирә. Нету как бы цели получить какую-то там имущественные в дальнейшем какие-то эти компенсации или что-то. Мне единственное хотелось бы, чтобы сделать более справедливым законодательство, чтобы другие семьи как бы не повторили, как бы не столкнулись с такими же проблемами, как мы. Узган елда Орловлар гаиләсендә тагын бер кыз бала дөньяга килә. Алар тагын беренче чиратта фатир алырга тиешле исемлеккә эләгән. Бер караганда бирелгән дәгъва да актуальлыгын югалта кебек, ләкин гаилә башлыгы башлаган эшне ахырына кадәр җиткергән ният тота. Чөнки киләчәктә бу эш башкаларга ярдәм итәргә мөмкин. И я думаю, что очень много таких семей, однозначно их много, потому что это же весь Татарстан берется, где по какой-то причине вот у них было это право, и они могли лишиться этого права, и они теперь вообще могли лишиться всех возможных привилегий, потому что могут быть проблемы со здоровьем. Конституция судында әлегә тыңлаулар гына үтте. Суд карары 1 айдан соң гына билгеле булачак. Лилия Хәбибҗанова, Ленар Султанов, яңалыклар. Быел Шолыда азык-төлек блокларын ремонтлау программасы дәвам итәчәк. Бу максатларга республика бюджетыннан 143 миллион сум бүлеп биреләчәк. 6-нчы, 23-нчы, 40-нчы, 44-нчы, 45-нчы, 53-нчы, 58-нчы мәктәпләрдә һәм 54-нчы, 76-нчы гимназияләрдә ашханәләрне капиталь ремонтлау планлаштырыла. Азык-төлек блокларын капиталь ремонтлау республика программасына барлыгы 180 мәктәп кертелгән. Әйтергә кирәк, 2021 елда 20-нчы, 21-нчы, 43-нчы, 50-нчы, 51-нчы, 52-нчы, 55-нчы, 46-нчы, 49-нчы һәм Гали Аккыш исемендәге 84-нчы лицей-интернатта ашханәләр ремонтланды. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксынган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фото сурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8-939-311-31-31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Киләсе мәгълүмат машина йөртүчеләр игътибарына. 4 февральдә 9-дан 13 сәгатькә кадәр моторный һәм ремонтный проезд юллары киселешендәге светофор эшләмәячәк. Әлеге уңайсызлыклар электроэнергиясе үзелү белән бәйле. Машина йөртүчеләргә үз маршрутларын алдан карап кую һәм хәрәкәт иткәндә өстенлекле юл билгеләренә таянып эш итүләре сорала. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Игорь Маменко, 12 февраля. Концертный зал имени Сары Садыковой.